Hulu taqdim etdi. 20 televizion animatsiya ishlanmasi. Futurama. Kim bizni gil to'xtata? Yozuvchi avtori Matt Groening. Mars. Xotin-qizlar bitan kerak tugul. Von ko'tari, bizni oqsha turunda so'rag'iz. Anglamayman, nega sen bagalni toraysan? Aning yoni yo'q bek. Алар моны белми. Нәрсә белми? Алар шундый гүзәл затлар. Минем әти-әнемнең Марста иң зур көтүләре. Аларны кайда тотасыз? О, минем Джа. Ничек мин аларны күрмәдем? Без аларны ашарга үстерәбез. Ләкин Бетси балачактан ук минем җанварым иде. Шуңа без аны ашамыйбыз. Әлегә. Сезне ничек күрмәгәнемне аңламыйм. Эмми, син багалы үстерүдә иң яхшы нәрсәне оныттың. Коңгызлар көрәше чоры, коңгызлар көрәше, бөҗәкләр мәйданы. Шәп. Ләкин сөекле Бетси көрәштә катнашмый, әйеме? Юк, ана затлар бик зәгыйф. Матадорлар ир затлар белән генә көрәшә. Ничек мин буларның барысын да күрмим? Беркем дә бернинди баггалы белән көрәшергә тиеш түгел. Бу рәхимсез һәм кешелексез. Ярар инде. Алар бит акылсыз бөҗәкләр генә. Чынлапмы? Ми үлчәгече буенча карасак, аларның ми зурлыгы бик зур булып чыга. Зур акыллы дигән сүз түгел. Зоидберг та зур. Ләкин аның кыслау акылы гына. Рәхмәт әфәнде. Бу акыл өчен түгел. Аларның бит үзенчәлекле нәрсәсе бар. Фу, җирәнгеч.